الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Barlıq maqtaular hem uluqlaular jirlerini hem köklerini yuqtan bar qılıp, şuşu jirler hem kökler arasındağı barlıq tiriklikni yuqtan bar qılışı Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'alaga hamd senelerimiz bulup, şuşu jirler hem kökler arasındağı tirikliknin akıl iyelerine Peygamber hem rahmet bularak indirilmiş Peygamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem köngül türlerimizden çıkan, aşkınıp çıkan salavat şeriflerimiz erişseydi hemenin gailelerine hem sahabelerine. Cemaat bu cumgaga äzirlenirge to'g'ri kelgach, tege cumgaga bir temaga äzirlendim de hem mene indi cumgaga çıkıp gitir aldından Mına cumgaga mında kelir aldından bir yakınça yartı saat aldan mena bir apa şaltıratdı. Dürüsrəgi ol apa indi mena irte tağından berli şaltıratdı. Men trubkını almadım, tege cumgaga äzirlenem dep. Men cumgaga äzirlengende, cumgaga äzirlenu ol tege мәгълүмат ягыннан, информация ягыннан әзерләнүгенә түгел, күңел тынычлыгыдагы cumgaga кадәр ниндидер теге катлаулы темага сөйләшмәү, чөнки акыл бит шунда таба китә. Ләкин инде бу апам әйтәм, мин аның апа икәнен белмим дә инде, аның теге телефонын не определен, но алдым трубканы. Хәзер алдым. Һәм бу миңа җумганың темасын үзгәртергә сәбәп булды. Ни өчен дигәндә, чөнки бу апа инде башта үзе сез мине хәтерлисез, син безнең мәҗлестә булган ик, мен әйтәм, шулайдыр. Теге кемнең мәҗлестә булган, кемдә булмаган хәтерләп бетермисең бит инде. Шуннан соң бу әйтте, хәзрәт ди, безнең ди шундый проблема ди гаиләдә. Бу өлкән яшьтәге апа инде безнең минем малай эчә ди. 40 яшьлек малай безнең белән квартирада яши һәм эчә ди. Һәм мин ди аптырашта ди, белмим кая барырга да ди, кайда мөрәҗәгать итәргә дә, менә нәрсә эшләргә дә белмим, менә сезгә шалтыраттым ди. Һәм шуннан мин бу апага әйтәм, апа, мин сезгә әйтүен әйтермен, ләкин мен әйтәм, мин әйткән сүзләр сезгә ошап бетмәскә мөмкин. Алдан ук предупредил. Ни өчен дигәндә, чөнки хәзер мен әйтәм, ул миңа онытканмын, ул апа әйтә, менә ди өшкертергә иде малайны ди. Но бу очракта өшкерү сүзе кирәк, но өшкерү башка мәгънәдә. Кайбер вакытта бит татар телендә өшкерү сүзе бит ул әзрәк куштырнаклар эчендә дә кулланыла, әйме? Теге иман өшкергә кирәк икән дигән сүз. Әйме, монда андый өшкерү кирәктер, ләкин бу апа бит теге менә хәзрәт килеп өшкерә. Без бит шулай уйлыйбыз инде. Теге хәзрәт килеп өшкерә дә, теге дуасын укый да, теге автоматик рәвештә бөтен проблемалар хәл ителә. Һәм бу апа шуны сораган инде. Менә кая барыйм икән, кем өшкерәм икән, кем шундый супер дуа укыйм икән. Теге супер дуа укый да, бөтен проблемалар хәл ителә. Вот. Мин бу апага мен әйтәм, мин хәзер сезгә җавап бирермен, ләкин мен әйтәм, минем җавап сезгә ошамаска мөмкин. Ләкин шуннан башка моны хәл итеп булмый. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә 72 урында әйтә, мин ул бөтен 72 аятны да хәтерләмим, берничәсен генә хәтерлим, хәтерләнгәннәрне сезгә китерермен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, мәсәлән, берсендә әйтә, "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум." Сезгә ирешкән бәла казаның сәбәбе ул кулларыгыз кәсеп иткән нәрсәләрдер ди. Яисә Коръәннең икенче бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, "Инналлаһа ла югайру ма биқаумин хатта югайру ма би анфусихим." Аллаһ Тәгалә кешенең халатын үзгәртми, бу кеше үзе үзгәрми торып,
Хәзер мен әйтәм, апа, әйдәгез карыйк, бу балагызның ишүенең сәбәбе нәрсәдә? Һәм бу апа әйтә, үзендә ди. Дөрес, мен әйтәм, үзендә. Һәм ул үзгәрми торып, бу халат үзгәрми. Аңлашыла, сез ана буларак, аны теге мин аны әйтәм, кайбер вакытта безнең була шундый теләк, башка кешенең баш миендә генеральный уборка ясарга теләк барлыкка килә кайбер вакытта. Менә бу кешенең баш миен карап торабыз, бу кешенең баш миендә что-то бардак. Әйме, бу кешенең баш миендә бардак. Һәм менә бу кешенең баш миендә генеральный уборка ясарга кирәк. Андагы чүп-чарны ыргытырга, теге татарда үй юу дигән төшенчә бар бит, май айларында, кыштан соң үйне жуып, теге чүп-чарны ыргытып, тазартып, чистартып, шунда генеральный уборка ясарга теләк барлыкка килә кайбер кешенең баш миендә. Ләкин без ул кешене үзгәртә алабызмы? Biz ул кешене үзгәртә алабызмы? Юк. Аны Аллаһ Тәгалә генә үзгәртә ала. Аллаһ Тәгалә ул гадел. Ул кай вакытта кешене үзгәртә? Әгәр дә кеше үзгәрергә теләсә. Шуңа күрә хәзер бу апа әйтә, хәзер нәрсә эшләргә соң? Бу апа бит инде сөйли, менә булай, тегеләй, и шунда бу апа ышкындырды, әйтеп ташлады. Ул бит инде булай да ди, малай турында сөйли бит инде. Как сыр в масле катается, ди. Мәйтәм, апа, стоп. Менә мин да мәйтәм, пауза. Алабыз да хәзер. Мәйтәм, әгәр дә ул как сыр в масле катается икән, эчмичә нәрсә эшләсен ул? Аның бит бернинди проблемасы юк. Тамак тук, өс бүтән, кайтса жукларга урыны бар. Әйме, 40 яшьлек мужик. И бу апа әйтә, син нәрсә эшлимсең инде хәзрәт, куып чыгарыйммы ди. Мәйтәм, апа, менә булса дөрес, куып чыгарырга кирәк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә кешегә ниндидер эчке ресурс бирә. Әйме? Ләкин бу ресурс тышка чыксын өчен кешегә бу ниндидер сынаулар аркылы үтәргә кирәк. Менә һәм мин аңа әйтәм, апа, Юсуф галәйһиссәламның нин беләсезме? Тарихын. Беләм ди. Аллаһка шөкер, белә булып чыкты. Уже узак аңлатасы юк. Миңа җомгага чыгарга кирәк. Беләм ди. Юсуф галәйһиссәламның тарихын беләбез, шулай бит. Ул нинди авырлыклар узмаган. Аны үзенең туганнары, якын туганнары хыянат иткән, шулай бит. Аны куйга ыргытканнар, аны караван белән чит илгә алып киткәннәр, һәм анда кул итеп сатканнар. Һәм ул теге яхшы гаиләгә дә ләккән кебек төсте, ләкин анда да аны алдап, юлдап төрмәгә ләгә. Ул берничә шундай авырлык кичерә. Ләкин азакы чиктә бу авырлыкларны узгач, ул вакыттагы иң көчле дәүләтләрнең берсе булган Мисырның, Египетның патшасының, Фиргавенның урынбасары була. Ягъни ул вакыттагы иң көчле дәүләтләрнең берсе булган дәүләттә ул икенче кеше була. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аның ничек дәрәҗәсен күтәрә. Ни өчен алай була? Әгәр дә Юсуф галәйһиссәлам бернинди бу авырлыкларны узмаган булса, аны әтисе, әнисе бик яраткан була, һәм галимнәр әйтә, Юсуф галәйһиссәламның менә бу сынауларны узуы, ул әтисенең, анда бит теге цепочка событий нәрсәдән була? Әтисе Юсуф галәйһиссәламны башка балаларына караганда ныграк ярата. Нәтиҗәдә нәрсә? Тегеләре көнләшә башлый. Беләсезме? Менә без кайбер вакытта балаларыбызны тәрбияләгәндә әзрәк теге мин балаларны яратырга кирәк түгел димим. Мин киресенчә балаларны яратырга кирәк. Ләкин балаларны жәлләргә һәм кызганырга ярамый. Менә булар это две разные вещи. Менә без кызгану белән яратуны бутыйбыз.
Алар икесе ике әйбер. Алар бер әйбер түгел. Кызгану нәрсә ул? Мәсәлән, без кемнедер кызганабыз икән, теге татарча тагын жәлләү дигән сүз бар, әйме? Анысы урыс теленнән теге жалость дигән сүздән килеп кергән инде ул жәлләү. Татарча аның дөрес сүзе кызгану. Кемнедер кызганганда, җәмәгать, без ул кызганган кешегә нинди мөнәсәбәттә? Менә без кемнедер кызганабыз, әйме? Biz kimnidir kızganabız iken, biz onu kimsitemiz. Biz onu kimsitemiz. Biz bir üstün, ya ol nendidir jal ki. Yaratkanda cemaat, yaratu ol kimsitmi kişini. Yaratu kirisinçe, bizni ol kişi bilen nerse, bir tigizlikke koya. Mana kimgadir aytamiz ekan, birarigizga men aytam ekan, men seni jallayim. Aymi? Siz narsa his etasiz? Kimsin u? Men seni yaratam. Kimsitami? Kimsitmay. Ham jamoat balalarni, ularni yaratırga kerak. Lekin qizg'anu qo'y vaqtda mana qizg'anib biz tege balalarni artık irkeliybiz. Hem neticede 40 yaşlık balalar öse. Onun ul apa söylegen ul malayı, ul oğlu. Onun bir karakteri hemen yaşüsmür bulup kalgan. Ona indi 40 yaş. Karakter el hemen yaşüsmürniki. Kalendarный, теге врачлар әйтәләр бит, бар календарный возраст, бар әле теге физиологический возраст диләр. Ягъни кешенең сәламәтлеге, кешенең мәсәлән яше булырга мөмкин 40 яшь, сәламәтлеге аның мәсәлән 20 яшьнеке кебек. Бар бит әле кешенең психологический возраст. Әйме, никадәр ул кеше инде кеше буларак, ират буларак, ата буларак, 40 яшь булгач бит инде ата булырга да вакыт, шулай бит, ир буларак, никадәр ул җитлеккән, өлгергән. Ни өчен ул 40 яшьлек яшүсмерләр барлыкка килә җәмгыятьтә? Тормышында җайлый алмый ул, аның гаиләсе дә җүнләп юк. Теге Никола не двора диләр бит инде урыслар. Тормышта уйышмаган ул. Ни өчен? Çünkü cemaat terbiyelегенде баланы аны жәлләп ярар инде. Нәрсә шәтәсең бит инде. Һәм артык иркәләү кешене айрыша иратны. Хатын кыз балага әзрәк иркәләү кирәк әле ул. Кыз бала бит инде. Алар теге хатын кыз бит инде ул теге нәзберегрәк җан ияләре дип әйтик. Ир балага җәмәгать әзрәк бит кырыслык кирәк. Безнең бит мәсәлән ир баланы бала каян туа? Аны табучы, тудыручы дип әйтгәндә, әнисе хатын кыз. Әтисе эштә аны тәрбияли әнисе. Балалар бакчасына алып баралар. Балалар бакчасында тәрбиячеләр кемнәр? Тагын хатын кыз. Әйме, мәктәпкә укырга бара, мәктәптә анда 70-80% укытучылар кемнәр? Ират укытучылар бит бик сирәк. 70-80% укытучылар хатын-кыз. Институтка бара, анда да якынча шулай. Әле ул теге армияга барып әзрәк ират тәрбиясе күрергә өлгерде икән, әзрәк теге кырыслылык инде. Әле ул считай повезло. Әле аның ансы да эләкми кайыр вакытта. Һәм шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә эшли? Менә теге Юсуф алейхиссалам белән нинди вакыйгалар булган? Аллаһы Тәгалә тормыш аркылы теге ата-ана биреп бетермәгән нәрсәләрне биреп бетерә. Мин берәүгә әйткән идем, иногда Аллаһ через жизнь дадает то, чего не дадали родители. Дигәнем берәүгә бу уйлап торда, иногда еще как дадает. Әйме, һәм әйтәм, менә аңлаган икән бу кеше. Әзрәк теге ата-ана биреп бетермәгәнне тормыш биреп бетерсен өчен балага әзрәк
менә ул 40 яшьлек яшүсмергә аңа нәрсә эшләргә кирәк? Аңа әзрәк аерым яшәргә кирәк. Эшкә урнаш, бу апага әйтәм, апа, хәзер карагыз. Сез бит аның тамак тук, өс бөтен, киемнәре җуылган, җукларга урыны бар, бөтен нәрсәсе бар. Хәзер сез аны куып чыгарсагыз, нәрсә эшли ул? Менә в учебных целях допускаем, сез аны куып чыгардыгыз, хәзер нәрсә эшли? Ну, белмим инде, квартира снимать итәр инде. Әйе, квартира снимать итә. Квартирага түләргә кирәкме? Әйе, нәрсә эшли? Эшкә урнаша. Шулай бит. Кайтып керә, холодильникны ача, буш. Әйме? Кибеткә продукт алырга барырга кирәк икән. Аның өчен акча кирәк икән бит, оказывается. Акча булсын өчен эшләргә кирәк бит, оказывается. Булай нәрсә эшләсен ул? Аның бөтен теге физиологик таләп, потребности бөтенсе перекрыты, әлбәттә ул эшеп йөри. Сез бит апам әйтә, маңа эшеп йөрергә ярдәм итәсез. Аның башка бер кайгысы да юк. Шуңа күрә кешегә иратка айруша, ир балага әзрәк теге авырлыклар узарга кирәк. Менә мин бер гаиләне беләм, алар теге әйтик бизнес белән шөгыльләнәләр, бик теге, ну, тәэмин ителгән гаилә. Менә аның әтисе малайын ала да китә илнең теге кемпинглар, теге безнең бит рәхәт юлда барасың, 5 километр сайын ниндидер кемпинглар, анда теге отельләр, мотельләр. Бу кирсенчә алып бара, бер нинди андый җир булмаган җыраграк урынга. Анда җә палаткада кунарга кирәк, җә машинада кунарга кирәк, махсус. Шунда алып китә малай. Кайда сабылды? Палаткада, машинада кунып, палаткада кунып, шәркиләр ашатып, җәй. Һәм менә моның җәмәгать тәрбияви чарасы күбрәк булган. Беренчедән, ата белән бала аралаша. Шулай бит, безнең бит менә преемственность поколенияләр бит, безнең бит шунысы да җитеп бит. Тәрбия бит ул нәрсә? Тәрбия бит ул утыртып, ул хәзер мисал сәгать ярым барасы бит түгел. Ул аралашу. Баланы тәрбияләгәндә без бер нәрсәне уйлап бетермибез. Булган булса, бала белән инсаннан элемтәне югалтабыз. Менә Коръәндә минең Лукман Хәкимнең баласына мөрәҗәгатен карасак, ул нәрсә белән башлады? Ул Лукман Хәким иң беренче бөтен теге балага мөрәҗәгатен башлар алдында нәрсә дип әйтә? Я bunayya. Менә bunayya сүзе гарәп телендә ул теге уменьшительно ласкательный обращение. Ул балага нәрсәдер уәгә сөйләр алдыннан башка нәрсә эшли? Ул бала белән эмоциональ элемтә булдыра. Әгәр дә ул эмоциональ элемтә бар икән, бер-береңә инде ышаныч бетерү бар икән, ата белән ана арасында, ул уәгә үтә. Әгәр дә ул юк икән, анда 2 сәгать буе уәгә сөйләгәндә файда юк. Әгәр дә ул бар икән, 2 сәгать сөйләргә кирәк түгел. Син аны бер җүмлә әйтергә мөмкин, һәм бала сине ишетә. Ни өчен? Чөнки сезнең элемтә бар. Һәм менә бу кеше ул малай белән кайгы барып җыракка шунда юлда сөйләшеп, теге разговор за жизнь диләр бит инде. Әзрәк тормыш турында сөйләшеп ата белән баласы. Шунда авырлыклар күреп, мәшәкатьләр күреп, ул белән нәрсә элемтәне арттыра. Кайберакта җитеп бетмәй бит. Тик бер бизнесмен аны вакытта теге җитеп бетмәйдер. Ләкин ул теге баласына биреп бетерергә тели. Теге баланы каядыр курортка, анда каядыр теге Эмиратка, яисә Төркиягә кәеф сатарга теге диңгез буенда шезлонгта коктейль ятырга түгел, әзрәк михнәт чигеп. Менә мин үземнең искә төшә, әти белән көтү көткәндә октябрь айында иде урыны белән пар жата иде. Ашарга алган сөт һәм иби, бәрәңге, ушак чагы, бәрәңге пешереп, сөт салкын октябрь айында кузгалып китә, салкын суынга. Консерва банкасына сөтне салып, ушак кырыена куеп жылытып,
Менә хәзер таман истә калган. Менә шушындый илемдә кирәк балаларга кайгы вакытта. Һәм баланың әйткәнчә biz bulduğu bir нәрсә бар, баланы ярату белән, аны кызган баланы әлбәттә яратырга кирәк. Башкача булдыра алмыйбыз инде. Барыбер без балаларыбызны һәрберебез үзебезчә ләкин барыбер яратабыз, шулай бит. Ләкин кызгану, жәлләү дибез инде бер вакытта татарча. Ул балага зыян китерергә мөмкин. Чөнки ул аны рәшәдән кимсетә, аны без баланы кызганып, аңа ниндидер артык нәсберік болған нелер, шарттар қолдырабыз, қойылар. Һәм нәтижеде ғәжәпләнәсің 40 яшьлек яшүсмер. Ана 40 яшь әлі ол қаман шәхіс боларақ әлі ол формулашмады. Не үшін? Чөнки михнәт көрмәгән, ауыр көрмәгән, тұрмышның ул бит хәтта балаларға өзіңіздің проблемаларыңызды сөйләргә кирәк. Проблемаңыз бар икән, балаларға сөйләргә кирәк. Мәсәлән, эштә шундый проблема булды. Ни өчен? Аңласыннар, ата-ана мине ашата эчемдә, ләкин алар ул дөнья малын кәсеп итү бик җиңел генә булмый икән. Әзрәк ул әтиәннән айфонга акча сораганда аңласын, әти белән әнигә ул ничек кәсеп итә. Җиңел генә түгел икән, бар нәрсәне аңласын, чөнки артык нәсберлекләү балага, менә соңгы вакытта безнең җәмгыять шуңа табарак потребительское общество дигән балага дигесе кирәк, булса кирәк. Артык уңайлы шартлар булдыру, алар бала нәтиҗәләр аңа күнегеп һәм яшәргә өйрәнү. Ничек өйрәтү? Әгәр бөтен нәрсә бар икән, шулай бит. Шуңа күрә җәмәгать бу балаларны dünyaga әзерләгәндә, дөрес мөгамәлә булса балаларны артык иркәләп, айрыша әле кыз балага ярый. Кыз бала әзрәк нигә күнексә дә ярый. Әзгенә анда да бик күп түгел, шунысы белән. Алайса артык нәзәрлеккә күнексә, анасын килгән шигырьнән таләп итә башлый. Менә мин шуңа күнеккә идем, мин яшәгән гаиләдә шулай булайды, давысын мин әйме. Анасын китә алга. Анда да мин шама белән кирәк. Ир балага инде бигрәк әзрәк кырмыслык кирәк, чөнки biz тормышны күрәбез, бөтен нәрсәләр ихвал итә түгел, һәм бер вакытта авыруларга әзер булырга кирәк. Татарда әйтелгән әзрәк кайышлану кирәк. Әни кайышласын ул әгәрдә инде кеше шундый нәзберлеккә үсә икән. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә насыйплардан әйләсә иде, балаларыбызны дөрес тәрбия биреп үстерергә һәм балаларыбызның динебез хак исламны куәтләүче бәндәләр буларга насыйплардан әйләсә иде. Амин. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.